Лондонда туристларга күрсәтерлек урыннар бихисап. Әмма бу автобус бөтенләй башка тур тәкъдим итә. Ladies and gentlemen, welcome to Kleptocracy Tour of London. Бу турны Русиядәге коррупциягә каршы көрәшүче Роман Борисович алып бара. Автобуска тулган журналистлар зур түрәләргә, шул исәптән Русия президенты Владимир Путинга якын булган Русия һәм Украина олигархларының кыйбатлы йортлары белән таныша. But the aim is not only to expose the kleptocrats themselves, it is also to shine the light on those businessmen that derive their fortunes from such kleptocracies, and the enablers, those who help them bring their ill-gotten funds into our countries. Беренче тукталыш Белгрейв мәйданы. Русиянең алюминий магнаты Олег Дерипасканың берничә миллион фунтлык йорты. Заманында Путинның яраткан сәнәгатьчесе дип аталган Дерипасканың байлыгы Forbes журналы язуынча 6,2 миллиард доллар белән исәпләнә. Кайбер илләрнең хакимиятләре аны акча юуда шикләнеп тикшерүләр уздырды, әмма аңа гаепләү белдерелмәде. Бу йортта тормыш билгеләре күренми. Ул өендә түгел булырга охшый. It's all about not necessarily buying property and living here. It's more about parking their money. So they want to move their money out of Russia or Ukraine or Kazakhstan or wherever and putting it in a safe place. And so if you put it into a London property, that's a safe place and it's an investment. Автобуста гитлар алышынып тора. Бу Британиядә сәяси сыйыну алган Русия оппозицион сәясәтчесе Владимир Ашурков. Because we will expose an outrageous case of kleptocracy at the very top levels of the power structure of Russia. I'm speaking about Mr. Igor Ivanovich Shuvalov, a vice prime minister of Russia. Mr. Shuvalov was able to receive hundreds of millions of dollars in alleged bribes from top Russian businessmen and invest these proceeds of crime in financial assets and in real estate in Europe, including Britain. Шуваловның Лондондагы милекләре аның рәсми еллык кеременнән 100 мәртәбә зуррак. Әмма ул һаман да бу акчаларны канунлы эшмәкәрлек аша казанганлыгы турында тәкрарлап килә. Алдагы йорт бу турдагыларның иң кечкенәсе. Әмма бу Челси, Лондондагы иң кыйбатлы районнарның берсе. Йортның куелган бәясе 3,3 миллион фунт. Бу йорт Путинның күптәнге дусларының берсе булган Аркадий Ротенбергның улы Роман Ротенбергныкы. Again, this the same message until when we're going to tolerate this. Yeah. I mean, this chap is sanctioned by the United States government. Yeah. Бер Украина олигархы тагын да зуррак фикерли. Барлык бу биналар блогы шул исәптән Лондонның элекке метро станциясе дә тулысынча Дмитрий Фирташ милке. Фирташ хакимияттән бәреп төшерелгән элекке Украина президенты Виктор Януковичның якыны иде. Хәзер ул Австриядә. АКШ аны ришвәтчелектә гаепләп үзенә тапшыруны таләп итә. Ул шулай ук Янукович чорында Британия парламенты әгъзаларын Украинага китертү өчен түләнгән ришвәтләр белән бәйле булуда да шикләнелә. I still think that there are questions to be answered about whether the money which was given by Mr. Firtash's friends was buying access and was buying influence. That's my question, and I still think that question is on the table. Ниһаять, Лондондагы иң кыйбатлы йорт. Ул Украинаның иң бай кешесе Ринат Ахметовныкы. Аның One Hyde Park'тагы пентхаусы 136 миллион фунт тора. Аның тәрәзәләре утлы коралдан саклый торган итеп ясалган. Гадәттән тыш хәлләрдә саклану өчен махсус сыену бүлмәсе дә бар. Совет чорыннан чыккан мультимиллиардерлар өчен Лондон үзләрен дә көнчыгыштан җыеп алган байлыкларын да саклау өчен иң яхшы урын.